إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Барча мактарыбыз тик Аллаһ Субхану тәгалә, без аны мактыйбыз, олылыйбыз. Аңа үзебезнең гөнаһларыбызны гафу сорыйбыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга бастырса, беркем дә адаштыра алмас. Кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, беркем дә туры юлга бастыра алмас. Шәһадәт итәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылучы зат юк икәнен һәм шәһадәт итәмен, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһның колы һәм илчесе. Хөрмәтле җәмәгать, Үземне һәм сезне чакырам тәкъвалыкка. Аллаһ Субхану тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману тәкъуллаһа хакка тукати". Иман китереп бәндәләр, Аллаһтан хак хак тәкъвалык белән куркагыз һәм бу дөньядан мөселман булып кына үлегез ди. Һәм инде без беләбез, безнең монда төп максат бу дөньяда Аллаһ Субхану Аллаһ Субхану мәгъфиратын, Аллаһ Субхану ризалыгын алырга һәм инде аның җәннәтенә керергә һәм инде җәһәннәм утларына коткарылырга. Һәм инде бүгенге көндә, бүген җомга көнендә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва бер мәшһүр хәдисен әйтеп үтәсе килә, искә төшереп үтәсе килә. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва бер хәдисендә безгә бер эш өчен генә, бер берничә эш өчен генә җәннәт вәгъдә итте. Шул нәсихәтне үземә дә, сезгә дә искә төшереп үтәсе килә иде. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Идману ли ситта, адману лакумул җанна. Уздуку иза хаддастум, ва адду иза иза мантум, ва ауфу иза ваадтум, вахфуз фуруджакум, ва удду абсаракум, ва куффу айдиякум." Кыскача гына бер хадис, әмма ләкин аның мөһим, бөекле нәтиҗәләре бар. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Миңа алты әйбердә, алты эштә вәгъдә итсәгез ди, ягъни шушы эшләрне эшләсәгез ди, мин сезгә җәннәт вәгъдә итәм диде. Ягъни эш, алты эштә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә шушының эшләп, шушыны ихлас күңел белән эшләсәк, безгә алты нәрсәдән Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм вәгъдә итте. Без беләбез, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул ас-садык аль-маздук. Ул дөресен генә әйтә һәм аңа да дөреслек кенә генә ителә. Шуның өчен инде бу һичшиксез э, дөрес хәбәр. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, әгәр берсе сөйләсә, сөйләсә, сөйләшсә, сөйләсә, алдашмасын диде. Әгәр берсе вәгъдә бирсә, вәгъдәсен бозмасын диде. Әгәр дә берегез, мәсәлән, Әманәт алса, әманәтен хыянәт итмәсен. Күзләрегезне төшерегез ди. Кулларыгызны тыягыз ди. Җенси агзаларны саклагыз диде. Менә шушы эшләр, менә безнең көндәлек эшли торган эшләр арасындагы эшләр бит инде болар. Һәм инде Шушыларны эшләү безгә менә җәннәт, җәннәтнең, җәннәтнең юлы. Әгәр дә без шушыларны бозсак, бу җәһәннәмнең юлы булырга мөмкин, бит. Әгәр дә без аны эшләп, эшләп торсак, безнең бу җәннәт юлы. Шушы эшләр җәннәт белән бәйле. Һәм инде шушы нәсихәтләрнең сөйләп китәйек. Беренчесендән әйтте Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм, сөйләшкәндә, әйткәндә бит телегезне ялганнан саклагыз, ягъни алдашмагыз диде. Менә без беләбез, алдашу ул Аллаһ каршында да, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә дә һәм барча мөэмин мөселманнар кешеләр арасында ачу китергән әйбер бит. Без беләбез, берәрсе кеше алданып сөйләсә, һәрвакыт алдап сөйләсә, без аны яратмыйбыз. Безгә ул ошамый. Ул менә Сүз сүз ара сүз араның алда алда алдаш сүз булса, ягъни менә бүгенге көндә инде кызганычка каршы ул алдашу бик нык таралган. Кая карама бөтен җирдә кемдер нәрсәдер алдата. Шушы мошенниклар күпме шул хәтта кешенең үзенең бөтен тормышы шул алдау белән бәйле. Шушы менә акчасын да шул алдау аша, бөтен эшләрен дә шул алдау аша эшли. Шушы шуның өчен инде бу кешенең шушы менә алдап яшәгән кешенең нинди булырга мөмкин инде азагы бит. Аның азагы җәһәннәм утлары булырга мөмкин. Алла сакласын инде. Әмма ләкин инде кеше әйе, әлбәттә, безгә кайчак ул дөресен әйтергә кыен бит. Ул дөресен әйтергә авыр әзрәк. Үзебезгә теге русча кеше невыгодно. Кайчак безгә дөресен әйткәндә итәсе килми дөресен әйткәндә. Безгә җиңелрәк әйтергә алдауны. Әмма ләкин Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, әгәр дә кеше ди, шушы менә дөреслекне сөйләсә, дөреслекле булса, аңа җәннәт вәгъдә итте Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм инде Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм кичә хәдисендә әйтте, дөреслек ди, менә кеше һәрвакыт дөрес сөйләп йөресә ди, ул шу дөреслек изгелеккә тарта диде. Изгелек инде безне белеп беләбез, җәннәткә тарта. Һәм инде кеше һәрвакыт шушы дөреслекне әйтеп йөрер ди, хәтта Аллаһ каршында ул иң дөрес сөйләүче дип, дөрес булучы дип язылыр ди. Ягъни Аллаһ каршында шушындый бер төрле кушамат ала, ул иң дөресле, саддык дигән кушамат ала үзенә, әйбит. Һәм инде киресенчә, кем алдашуга яратса, әйбит, алдашуны яратса, алдашуга төшсә, ул алдашу кешене гөнаһлыкка алып бара. Ә без беләбез, гөнаһлык ул җәһәннәмгә алып бара. Һәм инде кеше һәрвакыт шушы ялган сүзен сөйләп йөрер ди, хәтта Аллаһ каршында ул ялганчы дип язылыр ди. Ягъни кеше кыямәт көндә килгесә, күрер үзен бу кеше ял, ялганчы дип, алдакчы дип шушындый кушамат белән килсә, бик кыен була бит. Шуның өчен инде хәтта Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, шаярган вакытта да алдамагыз ди. Безнең дөрес әйткәндә без, без беләбез, кайчак алдап шаярганда әйткәндә менә шушы тиз генә шаяртып кына алдап алдап җибәрәбез бит. Безгә кызык булып китә бит, кеше дә кызык булып китә, әмма ләкин Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул да шаяртты, ул да хатыннар белән, сахабәләр белән, дуслары белән алдаш э, э, шаярды бит. Шаяр сүзләр әйтте, әмма ләкин беркайчан да алдамады. Беркайчан да алдамады. Һәм инде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, әгәр дә кеше ди, шушы алдаушыны калдырса ди, ялган сүзне калдырса ди, хәтта шаярганда да ди, мин аңа җәннәт уртасындагы өйгә өйне вәгъдә итәм диде. Ягъни җәннәт, тагын җәннәт, азагы җәннәт була. Һәм икенчесе инде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, вәгъдәгезне бозмагыз ди. Әгәр дә кеше берәрсе вәгъдә итте ди. Алла алырга түгел, менә кеше мин берәрсе әйтте ди. Менә мин сиңа алып барам, мин сиңа алып киләм, мин сиңа шуны эшләйм дисә, мин мин вәгъдә итмәдем дип әйтмәсә дә, ул аның вәгъдәсе була бит. Кеше аны эшләргә тиеш. Кеше ул шушы вәгъдәне бозмаска тиеш. Ягъни мин сиңа иртәгә киләм дисә, килергә тиеш. Бәлки булырга мөмкин дә бит, төрле хәлләр, кеше чирләп китте, я вакыт җитмәде, я тегесе булса, шуны аны азыктан китерә кирәк. Гафу ит инде. Булмады. Өлгермәдем, тегеләй болай дип шушы аңлатырга тиеш кеше. Әмма ләкин инде шушы вәгъдәсен әйтте, киләм диде, әмма ләкин килмәде, ул үзенең вәгъдәсен бозды. Вәгъдәсен бозган өчен без беләбез, Аллаһ каршында зыктан җавап бирәбез. Шуның өчен инде аны булырга мөмкин әле кешеләр менә галимнәр әйтмешли, ике төрле була вәгъдәне бозу. Беренчедән ди, берәй кеше вәгъдә итә дә ди, әмма ләкин ишендә уже ул нитә ди. Әйткәндә үк нияте юк аның эшләргә. Яра, яра, эшләрбез, эшләрбез дип әйтә дә, әмма ләкин аны эшләмәй дә, нияте дә юк эшләргә. Шундыйларны бик күп очрыйбыз бит. Кеше әйтә, мин мин килеп бер йомыш салам ди, яра, яра, эшләрбез диябез, әмма ләкин үзе ниятләргә дә, нияте дә юк аның эшләргә. Мин минем кеше тынычласын өчен генә әйтә дә, азактан шулай калдыра. Күп кешеләр шундый була. Икенче төрле, икенче төрле вәгъдәне боза торган кеше ул Әйе, аның нияте бар эшләргә, әмма ләкин инде ул җиткереп җитми азагына хәтле. Я ялкау өчен, я тегеләй, я болай берәй төрле сүз килеп чыга да, ул аны җиткереп җитми ага. Ул да вәгъдә бозу була. Шуның өчен дә, хөрмәтле җәмәгать, әгәр дә без әйтсәк, мөселман кешесе әйтсә, аны эшләргә тиеш. Эшләй алмаса, инде аңлатырга тиеш, гафу ит, туганым, дустым, кардәшем, мин эшли алмадым, минем вакытым булмады, минем сәламәтлегем булмады дип аңлатырга тиеш. Әмма ләкин шушында әйттем, эшләдем дип әйтсә, аны бетермәсә, аның аның өчен дә бурыч булып кала, аның өчен җавап бирергә туры килә Аллаһ каршында. Өченчесе ул әманәт. Әманәтне саклау, әманәтне бозмау яки хыянәт итмәү. Без беләбез, әманәт, нәрсә ул әманәт? Мәсәлән, кеше китерде бер кешегә үзенең кадерле берен, байлыгын, мәсәлән, яки бер малын, яки бер кыягазларын. Менә мин чыгып китәм бер кая, бер кая барам, шушыны сакла ди. Әгәр дә кеше шуны саклап үзенә алса, бит бурыч итеп алса аны, ул аны сакларга тиеш һәм инде кеше кайткач кайтарырга тиеш. Менә шушы әмәл була инде асылында. Һәм инде Ибн Масуд әйтмешли, ул иң олуг, иң зур әманәт. Шуны саклауны иң зур бурыч кешедә. Әмма ләкин инде без беләбез, кешенең һәрбер кешенең үзенең әманәтләре күп. Ул гына түгел, шуны саклау. Без беләбез, Алла каршында безнең әманәтебез бар. Хәтта без беләбез, кешеләр арасында, мәсәлән, гаиләбез, күршебез, бүтән төрле кешеләр арасында да безнең әманәтебез бар. Хәтта безнең үзебезнең тәнебездә дә әманәтебез бар, бит. Аллаһ субханалла безгә бирде тәнне, бирде күзләрне, бирде аякларны, кулларны, без аны сакларга тиешлебез. Саклап һәм азыктан Аллаһ Тәгалә каршына кайткач, без аны җавап бирәбез. Безнең үзебезнең балаларны үстерү, ул да әманәт. Безгә күршеләр белән яхшы мөнәсәбәттә булу, ул да әманәт. Күршеләрнең, мәсәлән, малларын саклау, карап торсын дигән, карап торар дигәндә без аны сакларга тиешле, без әйбит. Безгә шуны сорасалар. Ягъни, һәм инде иң олысы ул Аллаһтан каршына безнең әманәтебез бар. Галимнәр әйтмешли, намаз ул әманәт. Кеше намаз намаз өчен сорачак, Аллаһ Тәгалә кешене сорачак, үзенең намазы өчен. Тәһарәт алды, матур итеп, барча әйберләрне турында сорачак. Аның менә кешеләр арасында мөнәсәбәт булганда һәм инде Аллаһның каршында булган мөнәсәбәтләрне ул да әманәт. Шуны сакларга кирәк. Һәм инде кеше аны вәгъдә итеп, бурыч итеп алса, үзенә әманәт алса, аны үткәрергә тиеш азагына хәтлем. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, ә без беләбез, әманәт дигән сүз, әманә ул иман дигән мәгънә бер тамырлы сүзләр алар. Иман белән әманәт алар бәйлеләр. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, кеше әманәтен, кешенең әманәте булмаса, аның иманы юк. Ягъни тулы иманлы кеше булмаячак. Кемнең менә теге Уж әйтмешли, ненадежный булса бит, хыянәте, хыянәтле кеше булса бит. Ул иман белән аның шикле иманы бит. Әгәр дә ул кеше беренче калдырды, аннан итте, бозды, хыянәтен хыянәтләде, сакламады. Бу мунафикларның сыйфаты. Әгәр дә кеше шушындый рәвештә йөресә, ул мунафиклардан санала. Мунафикларның сыйфатларынан салына. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә сакласын, кеше үзенә берәрсенә әманәт алса, без аны шушы нәрсә икән әманәтне бирергә тиешлебез һәм шушы әманәтләрне сакларга тиешлебез. Дүртенчедән, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, күзләрегезне төшерегез ди. Ягъни Аллаһ субхану тәгалә әйтә, Коран Кәримдә дә әйткән әйткән хәдисләр бар. Я'удду мин абзарикум, ягъни күзләрегезне төшерегез диде. Мөмин мөселманнарга, ягъни ирләргә һәм хатын хатыннарга да. Без беләбез, бүгенге көндә инде менә кызганычка каршы тагын да карасак, бүгенге көндә безгә менә шушындый зур сынау булды инде. Кая карамасаң да безгә шушындый сынау килә. Хатын-кызлар яки шәрә кызлар күп. Телефонны акчаң да шунда алар, телевизор карасаң да алар анда, хәтта менә урамда китеп барсаң да алар, магазинга керсәң дә бөтен җирдә шушы безнең сынау иде инде бер төрле. Әл, әлбәттә, әлхәмдүлилләһ, бәлки Гарәбстан илләрендә, мөселман илләрендә, мәсәлән, Сауд Гарәбстанда алай азрак алай түгелдер инде. Әмма ләкин инде бездә менә шушындый сынау булды инде. Әмма ләкин безгә ничек авыр булмаса да, ничек кара булса да, безгә барыбер төшерергә кирәк күзләребезне. Хатын-кызларга да, ирләргә дә. Әмма ләкин инде ирләрнең ныграк шушы шәһавәте бар. Шушындый әйберләр карау, шушындый әйберләрне менә күбрәк аларга якынрак инде. Шуның өчен инде кеше шуннан тыярга тиеш үзен. Мөмин мөселман тыярга тиеш үзенең күзләрен. Чөнки без беләбез, Аллаһ Субхану Коръән Кәримдә әйтә, сезнең колакларыгыз, күзләрегез һәм йөрәкләрегез бар шунда Аллаһ Тәгалә сорайчак диде. Барыбер дә сорайчак. Без әле әлхәмдүлилләһ, менә мин шып кына карадым, шып кына уйладым, шып кына нәрсәләрне иттем, берсе дә күрмәде, берсе дә белмәде. Әмма ләкин Аллаһ Субхану күрә, белә һәм инде Аллаһ Кыямәт көнендә шуның өчен сораячак. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи әйтә, кулларыгызны тыегыз ди. Бишенчесе, ягъни гөнаһлардан тыелырга бит. Һәр кеше үзенең кулларын сакларга тиеш. Әлхәмдүлилләһ, кеше үзенең куллары белән җәннәтне дә эшләп алырга мөмкин бит. Һәм инде җәһәннәмгә дә барырга мөмкин үзенең куллары өчен. Һәм инде кеше, мөселман кешесе ул үзенең кулларын тыярга тиеш һәрвакыт. Ягъни гөнаһлы эштән, алмаклыктан, бернинди хыянәттән. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи бер хәдисендә әйтте, мөселман кеше шул ул булыр ди, кемнең кулларыннан һәм икенче риваятьтәге һәм телләреннән бүтән кешеләр имин булсалар ди. Ягъни кеше беркайчан да мөселманнан бернинди алмаклык көтми бит. Беркайчан да көтмәсен һәм көтми дә. Бернинди читтән генә, тыштан гына, әкрен генә бернинди алмаклык китерергә тиеш түгел беренче кайчан мөселман кешесе. Кеше күрсә дә, кеше күрмәсә дә, ул үзенең кулларын, күзләрен, колакларын, аякларын тотырга тиеш үзенчә, үзендә генә. Һәм инде алмаклык зыянлыктан, гөнаһлардан сакланырга тиеш. Һәм инде алтынчысы, шушының нәтиҗәсе дип әйтәйек инде, ул җенси әгъзаларын саклау. Без беләбез, кешенең шушылай яратылган аның шәһвәтләре бар, әйбит. Страсть дибез, әйбит. Шушының инде шушы иң гөнаһлың, гөнаһлының бозыклыгын таралу нәрсәсе ул менә шушы җенси әгъзалар аша. Шуның өчен инде шушы җенси әгъзаларны сакларга кирәк. Кем дә кем шушы җенси әгъзаларын сакласа, үзенең хатынын яки иреннән башка гына булса, шушылар болар чын мөселманнар. Ә кем инде үзенең тыя алмаса шушы җенси якларын, ул гөнаһлы, гөнаһлы кеше була инде. Аллаһ Тәгалә сакласын шушындый шундый эшләрдән, шушындый хәлләрдән. Безгә сакларга кирәк аны. Сакларга кирәк, ничек кыен булса да, ничек булса да, һәм инде менә Аллаһ Тәгалә безгә юл ачты, ул, ул никах уку. Никах, никах аша шушы шәһвәтләрне туйдыру. Һәм инде Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә әйтә, зинага якын да килмәгез ди. Зина эшләмәгез түгел, зинага якын да килмәгез. Шуның өчен инде безгә шушы шушы эшләрдә сак булырга кирәк. Һәм инде әгәр дә без менә шушы зур нәтиҗәне эшләсәк, үзебезнең телләребезне, үзебезнең кул аякларны, җенси әгъзаларны һәм инде анда йөрәктәге эшләрне, мәсәлән, вәгъдәләребезне бит сакласак, бу дөньяда менә бу дөньяда, бу җәмәгатьтә, бу өммәттә күп-күп-күп бозыклар, күп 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 дигән зур проблемалар, гөнаһлар әз булыр бит. Әз булыр яки хәтта бәлки юкка чыгар. Әмма ләкин инде шушы менә шушы куллар, аяклар, колаклар, күзләр, телләр арасында күпме-күпме бозыклар, күпме-күпме гөнаһлар чыга бит. Һәм инде безне шушы хәдистә истә тотып, бердән без менә әйткәнчә шушындый күпме бозыклардан сакланабыз, әйбит, күпме гөнаһлардан сакланабыз, һәм инде азагы безнең була җәннәт. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.